Әйдә, Ильяс. Башлыйбыз. Әкрен генә, сак кына. Әйдә, курыкма. Әкрен генә. Йомшак. Bulanı lövkədə giyə Ләүкәдә киясең. Нәрсә бу? Нәрсәгә ошаган? Шляпа. Дөрес, афарин. Bu ковбой шляпасы. Ага, яхшы чыгып карыйсыңмы? Җавабың дөрес, бу шляпа. Ләкин ковбойныкы түгел. Әйдә, нәрсә бу? Ага. Нәрсәгә ошаган? Блендер. Нәрсә? Сок ясый. Сок ясый торган. Әйдә, Харун, башлыйбыз. Нәрсә бу? Сак бул. Әкрен генә. Ага, әкрен генә. Я, нәрсә бу? Bu ayakka. Таякка ошаган. Bu tayak түгел. Bu металлический. Ага. Мороженое. Мороженое белән сок ясый торган. Ягъни коктейль ясый торган булай, диме? Син дөрес әйтәсең. Ә исеме ничек? Блендер. Дөрес, афарин. Аны кайда кулланалар? Күргәне бармы синең аны? Әйе. Ага. Кухняда. Кухняда. Әллә җавабын да беләсең? Нәрсә бу? Миксер. Миксер? Юк, миксер. Bu blender. Блендер, дөрес, афарин. Нәрсә икән белик әле? Сак бул. Я, нәрсәгә ошаган, нәрсә дип уйлыйсың? Әйдә, Ильяс. Нәрсә икәнен белик әле? Сак бул. Нәрсә бу? Зарядник. Зарядник, афарин. Кайда кулланалар моны? Бүтін жерде. Ага. Зарядник. Дөрес. Нәрсәгә ошаган? Каш. Боткага? Сак бул, әкрен генә. Ой. Нәрсәгә ошаган? Нәрсә дип уйлыйсың? Исе бармы? Нәрсә исе? Кофе исе. Кофе исе. Нәрсә исе килә? Такой запах вспоминаю. Ага. Сиңа бу таныш исме? Яхшы. Синең җавабың нинди? Каш. Каша, бытка. Яхшы, әйдә чыгып кара әле. Нәрсә бу? Чәй, заварка. Синең җавабың кофе? Әйе. Яхшы, әйдә чыгып кара. Нәрсә ул? Bu сушеные растения. Сушеное растение, чәй ул.